Казан башы мәктәбеннән менгәч, 53 нче елны колхоз фирмасына сарык карарга кердем Тернәледә. Аннары кайларда эшләдегез? 54 нче елда инде шул 53-тә сарык карарга кердем, 54-тә шунда эшләдем. Аннан соң инде 55 нче елны монда килдем инде. Монда килгәч нинди эшләр башкардыгыз? Монда килгәч, рәтни, башта рәтни эш эшләдем инде имә. Колхоз эше эшләдем инде. Аннан соң инде менә 50 37 70 елда нигә кердем инде, кладовщик булып кердем дә, аны 80 82 хәтле иптәшем үлгәнче эшләдек инде икебез бергә. Тимере дә, ашлыгы да Югары Субаш амбарында эшләдек Фарух белән икәүләп.